біз гадәттәгечә. Узган елга йомгак ясау һәм беренче чиратта бурычлар билгеләү. Мәктәп һәм муниципаль дәрәҗәдә хәл ителергә тиешле проблемалы мәсьәләләр буенча фикер алышырга җыелдык. Бүген биредә авыл советы башлыклары, мәктәп директорлары һәм аларның урынбасарлары, балалар бакчалары мөдирләре, укытучылар җыелды. Югары дәрәҗәдәге белем, һөнәрләр, күнекмәләр хәзерге дөньяда конкурентлыкка сәләтле булуның нигезе дип белдерде Республикабыз президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов үзенең халыкка булган мөрәҗәгатендә. Әйе, бүгенге җәмгыять безнең алга заман таләпләренә җавап бирерлек мәгариф системасы булдыруны куя. Дәүләтебезнең максаты да белем бирү сыйфаты буенча дөньяның 10 алдынгы иле арасына керү. Хөрмәтле коллегалар, Алабуга шәһәрендә 21нче гасыр мәгарифе хәзерге киләчәк өчен темасы астында Республика мәгариф хезмәткәрләре конференциясында яңа уку елына бурычлар үсеш стратегиясе билгеләнде. Өстенлекле дәүләт бурычларын үтәү конкурентлыкка сәләтле, полимәдәни һәм югары әхлаклы, милли йөзе булган һәм дөньяга ачык карашлы, ватанга хезмәт итәргә әзер булган, туган як үсешенә өлеш кертергә омтылган гражданнарын тәрбияләү нәкъ менә безнең һөнәри осталыгыбызга бәйле. Мин ышанам, районыбыз укытучылары һәр вакыт барлык бурычларны иҗади һәм тирәнтен хәл итәр, заман белән бергә атлар. Һәр баланың язмышы, гомумән халкыбызның киләчәге дә укытучыларга бәйле. Мәктәптә ничә бала укуына карамастан, ныклы, нигезле белем бирү төп максат итеп куябыз. Цифрлы технологиялар укытучы ролен көчәйтә ала, ләкин алар аны беркайчан да алыштыра алмаячак. Педагог һәм укучы белән җанлы аралашу мәгарифнең иң төп кыйммәте булып калачак. Районыбызда мәгариф өлкәсенең торышы һәрвакыт игътибар үзәгендә. Балаларга ныклы белем бирү һәм тәрбия бирү өчен бездә барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Хөрмәтле конференциядә катнашучылар, шуны да билгеләп үтәргә кирәк. Актаныш муниципаль районы мәгариф системасының тотыруклы эшләве һәм үсеше, хакимият органнарының барлык структуралары, иҗтимагый оешмаларның нәтиҗәле хезмәтенә бәйле. Балалар киләчәгенә битараф калмыйча, мәгариф оешмалары белән тыгыз элемтәдә торганыгыз өчен рәхмәтемне белдерәм. Соңгы елларда барлык башкарылган төп эшләр, мәгариф илкүләм проекты кысаларында алып барыла. Узган елга август конференциясе нәкъ менә өстенлекле милли проект темасына багышланган иде. Конференциядә куелган төп бурычлар ул райондагы һәр балага белем стандартларын үзләштерә алырлык төпле белем бирүне тәэмин итү иде. Уку елы барышында проектларын тирәнтен өйрәнеп, аларны уңышлы гамәлгә ашыру буенча эш алып барылды. Бу Владимир Владимирович Путинның указы буенча 2018 елны кабул ителгән, ул проектлар 2030 елга хәтлек озынайтылды. 19-20 уку елы Актаныш муниципаль мәгариф системасы өчен әһәмиятле ел булды. Пандемия белем бирү процессын цифрлы трансформациясын башлап җибәрде. Барыбызга техник җиһазланышны, педагогларның яңа шартларда эшләүләрен килергә туры килде. Шул ук вакытта күзгә күренеп торган чакырулар һәм проблемалар белән берлектән укытуның яңа форматы, мәгариф системасын камилләштерү өчен киң мөмкинлекләр һәм перспективалар бирде. Рус теленнән бердәм дәүләт имтиханын 100 балга тапшырган 2нче мәктәп укучысы Мирзагаянова Елвинаның уңышы башка укучыларга этәргеч булды. 90 балдан югары күрсәткечләргә ирешкән укучылар саны артуда безне сөендерә. 19-20 уку елында ул 16 укучы 17%-ны тәшкил итте. Республика олимпиадасының йомгаклау этабы нәтиҗәләре буенча Казан шәһәреннән кала безнең район 2нче урында булу безне горурлык хисе ала. Фәнни десант кысаларында Казан федераль университеты ректоры профессор Гафуров Илшат Рафкат улының эш визиты 2 арада килешү төзелде. 8 база һәм 6 төп мәктәп директорлары һәм урынбасарлары өчен Актаныш район башлыгы тарафыннан укулар оештырылды. Уку ахырында һәр мәктәп җитәкчесе үзләренең мәктәп проектларын юклады. Тәҗрибә уртаклашу максатыннан Иннополис лицее, Саба районы һәм Ижау шәһәрендә гармония комплекс мәктәбе эшчәнлеге белән таныштылар. Шигәнә авылында 47 миллион сумлык мәктәп балалар бакчасы төзелде. Моңа кадәр башлангыч мәктәп булып эшләп килгән белем бирү оешмасы 20-21 уку елында яңа мәктәп бакча статусында балаларны кабул итәчәк. Районыбызның мәгариф оешмалары шелтәрен 6 урта, 19 төп, 2 башлангыч мәктәп балалар бакчасы, 9 башлангыч мәктәп, сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия-интернат,
Кадет интернат мәктәбе, сәламәтлекләре шикле балалар өчен Токталашык мәктәп-интернаты һәм Актаныш технология техникумы тәшкил итә. Мәктәптә белем алучылар саны 3352 укучы. 19-20 уку елында мәгариф оешмалары шелтәрендә түбәндәге үзгәрешләр булды. Оптимизация кысаларында яңа Кормаш төп гомуми белем бирү мәктәбе башлангыч мәктәп бакча итеп үзгәртелде. Мәктәпнең 13 укучысы Татар Суксу урта белем бирү мәктәбендә укуларын дәвам итәчәк. Структура оешма булып саналган Кыркаен Түбә, Яңа Балташ, Бүләк, Шат башлангыч мәктәпләре үз эшләрен туктаттылар. Бу авыл укучылары яңа уку елын Иске Кормаш, Ямалы, Әтәс төп гомуми белем бирү мәктәпләренә укырга йөриячәкләр. Шулай ук Түке һәм Тыңламас балалар бакчалары контингент булмау сәбәпле үз эшчәнлекләрен туктатты. Федераль дәүләт стандарты мәктәпкәчә яшьтәге балалар бакчасын тәмамлаганда яшәү урынына, милләтенә, социаль статусына карамыйча шәхси характерлар формалашуны билгели. Стандартта бәян ителгәнчә мәктәпкәчә белем, гомуми белем бирүнең беренче баскычы булып тора. Димәк, район балалар бакчасының төп максаты балада укырга теләк уятып, аны мәктәпкә әзерләп чыгару. Районда 38 балалар бакчасы бар, анда 459 хезмәткәр эшли, шуларның 142-се педагог. Балалар бакчасына 1 яшьтән алып 7 яшькә кадәр булган 1133 бала тәрбияләнә. Игътибар итсәгез, балалар бакчада тәрбияләнүчеләр саны кимүдә. Район балалар бакчаларында уку елы уртасында һәм ахырында мониторинг үткәрелә. Бердән федераль дәүләт белем бирү стандартында күрсәтелгән 5 юнәлешне үз эченә алып төзелә һәм баланың һәр яклап үсешен ашарга ярдәм итә. Нәтиҗәләр буенча рейтинг ясалып, анализланды, алдагы уку елына бурычлар билгеләнде. Беренче урында 6-нчы, икенче урында 2-нче, 3-нче урында 5-нче балалар бакчалары. Һәр балалар бакчасы үзенең йомшак якларын күрде, шушы кимчелекләрне бетерү өчен эш планы булдырды. Бу мониторингны яңа уку елында да үткәрү күздә тотыла. Узган елны башлангыч мәктәпкә укырга килүче балалар бакчасына йөрергә, белем алуга беренчел әзерлекне үтәргә тиеш дип бурыч куйган идек. Алар балалар бакчаларына урнаштырылды. Балалар бакчаларына кече яшьтән үк юл йөрү кагыйдәләрен өйрәтүгә зур өстенлек бирелә. Төп программа буенча үткәрелә торган белем бирү эшчәнлекләреннән тыш балалар бакчаларында стакуллар, нәфис театр, бию кебек түгәрәкләр эшләп килә. Узган уку елында балалар бакчаларында чит тел өйрәтүне оештыру төп бурыч итеп куелган иде. Район башлыгы күрсәтмәсе нигезендә барлык балалар бакчаларында инглиз теле өйрәтелә башлады һәм ата-аналар тарафыннан уңай бәяләнде. Мәктәпкәчә белем бирү системасының шартлары турында конкурсларда җиңүләребез сөйли. Бушы балалар бакчасының Татнефть Агачак акционерлык җәмгыяте үткәргән грантлар бәйгесендә 232 мең сумлык җиңү яулавы безне сөендерә. Тылсым мәктәп балалар бакчасы бу уку елында үрнәк балалар бакчасы бөтен Россия смотр конкурсында җиңүче булды. Уку елы дәвамында һәр атнаның пәнҗешәмбе җомга көннәрендә 9-нчы һәм 11-нче сыйныфларны имтиханга әзерлек максатыннан рус теле һәм математика фәннәреннән контроль средзлары алынды. Көн саен бүләк белем бирү үзәгендә имтиханнарга әзерлек алып барылды. Һәр атна район башлыгы янында әзерлек буенча анализ ясалды. Һәр мәктәпкә эш юнәлешләре билгеләнеп, бурычлар куелды. Мәктәпнең һәм мәктәп җитәкчесенең эшчәнлегенә бәя бирелде. Бердән дәүләт имтиханнары кимчелексез, техник яктан җиһазланган, югары дәрәҗәдә оештырылган тәртиптә үтте. Бу пункт җитәкчеләре, организаторларның, чыгарылыш класс укучыларын, гомумән имтиханда катнашучыларның җаваплылыгы, игътибарлыгы нәтиҗәсе. Барлык мәгариф хезмәткәрләренә дә бу эшләр өчен рәхмәтемне белдерәм. 11-нче сыйныфны 96 укучы тәмамлады. Башка елдан аермалы буларак имтиханны югары уку йортына баручылар гына бирде. 91 укучы 11 фән буенча үз белемнәрен сынады. Математика фәненең профиль юнәлеше буенча гына имтихан үткәрелде. Рус теле, җәмгыять белеме, физика, тарих, рус әдәбияты предметлары буенча район күрсәткечләре узган елга караганда югары. Математика профиль, биология, химия, инглиз теле, география, информатика фәннәре нәтиҗәләре түбән. Слайдларда күргәнегезчә, югары күрсәткечләргә ирешкән укучыларыбыз да бар. Алар 4 фәннән 90 балдан югары бал җыючы беренче мәктәп укучысы Газизянов Азат,
Üç fenden gimnaziyanın 4 okuşusu Hüccatova Sümbüle, Rahmanov Azamat, Galamova İlvina, İsayeva Elza 3 fenden, yukarı balcıyuşulardan birinci mektepten Arslanova Kamile, 2 fenden gimnaziya okuşuları Safiullin Aliye, Gumu Fenver, Sefer Mektebinden Şarifziyanova Azirek, 2. mektep okuşusu Mirgayasova İlvina. Uzgan oku yılında imtihanlarını 100 balga berуші okuşlarını әзірлеуіне buruş etip koygan edik ötedik. Uzgan yıl 4 okuşu... İşne değil. Ötedik değil, şestişne. Şestişne, ya. Malım üstünde şesti buruş koyabız bunu. Uzgan yıl 7 okuşu minimal ötüp balınjıya olmasa, bu oku yılında olar 4 ev. Totar Suksu, Kadet Mektebinden birer okuşu Cemiyet Bilimden, 1. mektepten bir okuşu Kimya Biyoloji Feninden, 2. mektepten bir okuşu Biyoloji Feninden. Minimal ütü balların jiyuda kimi küzetilse de, biz bu kürsətkişlerini bitir üstünde daimi işlerge tiyiş. Bizden buruş, tarih, hem Cemiyet Bilimi, Biyoloji, Kimya Fenlerinden əzirlik işlerini tağında küçeytirgen. Әлеге мектептернең педагогик коллективына сайлап алу фәннәре буенча бердәм дәүләт имтиханын тапшыра алмау сәбәпләрен анализлап, нәтиҗәләр ясау кирәклеге бурычын куябыз. Әйтергә кирәк, Татар Суксу һәм кадет мәктәпләре мәгариф һәм фән өлкәсендә күзәтчелек итү буенча федераль хезмәт тарафыннан тәкъдим ителгән ВПР нәтиҗәләрен статистик анализ мәгълүматлары буенча объектив билге куелмаган мәктәпләр исемлегенә кергән. Математика, информатика, химия фәннәре буенча имтихан билгеләре минималь порогта торган укучыларыбыз бар икәнен дә әйтмичә булмый. Республика белән район күрсәткечләрен чагыштырганда математика профиль, инглиз теле, химия, тарих, физика, җәмгыять белеме, рус әдәбияты, биология фәннәре буенча күрсәткечләр үсештә. Рус теле, информатика, география фәннәреннән күрсәткечләребез түбән булуы борчый. Bu oku yılında Respublika күрсәткечләре түбән. Шуңа да безгә бу нәтиҗәләр белән канәгатьләнергә ярамый. Безнең бурыч укучыларны дәүләт имзалау аттестациясына ныклы әзерләү. Башка еллардан үзгә буларак, укудагы уңышлары өчен Россия Федерациясе алтын медале чыгарылыш сыйныф укучыларына имтихан нәтиҗәләрен исәпкә алынмый тапшырылды. Ләкин ішкі мониторинг 17 медальға дәгъва білдірген оқушыларының өз нәтижелерін тулысынша ақламауын көрсетті. Бұл нәтижелер әлбәттә бізді борчый. Башка елларында 2 фәннеген алып карыйлар. Рус теле һәм математикадан бала 70 бал жаса, ул бала медальға лайык дип табыла. Хәзер балаларны сайлап алу предметларында да 70 балдан түбән җыярга ярамый. Безнең район белән бу елны менә 17 баланы карасак, аның 60% сайлап алу фәненнән 70 балны җыя алмады. Бу әлбәттә безнең бурыч. Бердәм дәүләт имтихан нәтиҗәләрен йомгаклап, мәктәпләргә рейтинг чыгарылды. Рейтингның иң югары баскычын гимназия коллективы ала. Бу аларның тырыш хезмәте. Әлбәттә Киров, Сәфәр, Кушы мәктәпләре күрсәткечләре безне сөендерә. Ләкин шул вакытта узган ел белән чагыштырганда 1-нче һәм 2-нче мәктәп күрсәткечләре түбән булуы борчый. Мәгариф милли проектының бурычлары билим бирү сыйфатын күтәрү. Уку елы нәтиҗәләре буенча районда билим бирү сыйфаты 57% тәшкил итте. Өлгөрүш проценты 99. Уку елын яхшы һәм бишлегә тәмамлаган укучылар саны 1899. 2 укучы өлгерми. Уку елы башында республика мониторинг һәм билим сыйфатын бәяләү үзәге белгечләре база мәктәпләрен рус теле, математика, җәмгыять белеме, инглиз теле фәннәреннән тестлар алдылар. Бу нәтиҗәләрне карасак та математика һәм рус теленнән түбән. Димәк, безгә бу фәннәрне укыту буенча кискен үзгәрешләр кертергә кирәк. 19-20 уку елында республика мәгариф системасына куелган тагын бер таләп. Ул баланың табигать тарафыннан биргән сәләтен үстереп, аны иҗади шәхес итеп тәрбияләү. Белгәнебезчә, укыту өлкәсендә сәләтле балаларны табу һәм аларның эшчәнлеген үстерү хәзерге көндә төп бурычларның берсе булып тора. Без баланың сәләтен никадәр тизрәк күреп алып үстерәбез, шул очракта гына көтелгән уңышларга ирешә алабыз. Шул максаттан чыгып, районыбызда сәләтле балаларны үстерү, аларга билем, тәрбия алу өчен тиешле шартлар тудырылган. Бу юнәлештә максатчан эш оештырылган. Бу уку елында фән олимпиадаларының муниципаль республика һәм бөтен Россиядә бу аеруча зур оешканлык белән барды. Башка еллардан аермалы буларак, олимпиадалар бүләк билем бирү үзәгендә үткәрелде. Бу 1-нче һәм 2-нче мәктәп эшчәнлегенә комачаулык китермәде.
Республикада үткәрелгән олимпиадалар кебек, һәр көнне олимпиадалар нәтиҗәләре укучылар һәм укытучыларга аңлатылып, биремнәр эксперт укытучылар тарафыннан ныклап анализланып, җиңүче укучылар бүләкләнеп барды. Эш нәтиҗәсе канәгатьләндермәсә, укучыларга апелляция бирергә мөмкинлек тудырылды. Бүләкләү тантанасы һәр олимпиададан соң үткәрелде. 22 фәннән олимпиада үткәрелеп, муниципаль этапта барлыгы 2689, узган ел 2437 укучы катнашты. Республика этабында 235, узган ел 190 бала катнашты. Район башлыгы күрсәтмәсе нигезендә без балалар саны шикләмибез. Киресенчә, олимпиада хәрәкәтендә катнашырга, үзен сынап карарга омтылган бала ярыш кырына чыга ала. Шуңа да елдан-ел олимпиадаларда катнашучылар саны арта бара. Укучыны олимпиадага әзерләү нигездә системалы эш ятырга тиеш. Мондый төр ярышларга укучыны башлангыч сыйныфтан әзерләү, шулай ук махсус укыту программасын төзү мөһим. Шул вакытта һәр баланың сәләтен ачыклап, индивидуаль белем бирү юнәлешен булдыру кирәк. Укучыларны муниципаль һәм республика олимпиадаларын әзерләү максатыннан ел буе бүләк белем бирү үзәге эшләп торды. Әлеге үзәктә укучылар өчен төрле фәнни өйрәнүләр, укулар, тренинглар эшләнде. Югары укыту галимнәре белән укулар оештырылды. Шулай уку елы дәвамында укучыларыбыз төрле фәннәрдән республика олимпиада үзәге тарафыннан үткәрелгән олимпиадаларда катнаштылар. Үзләрен төрле олимпиадаларда сынап карадылар. Ел буе барган эшчәнлек уңай нәтиҗәләр бирде. Республикада алган 93 призлы урыныбыз сөендерә. Узган ел белән чагыштырганда бу сан 9-га артып, узган ел 82 иде. Шулар арасында 12 регион, 64 республика, 17 Олимпкаюл олимпиадаларында 8 җиңүче, 85 призерыбыз бар. Мәктәпләр арасында муниципаль этап, республика этабы нәтиҗәләре буенча урыннар чыгарылды. Иң күп приз урыннар сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернат укучылары алды. Барлыгы 56 призлы урын. Узган ел 54 иде. Димәк, 93 урынның 56-сы аларныкы. Беренче актаныш урта мәктәбе 12, узган ел 14 иде. Икенче актаныш урта мәктәбе 13, узган ел 10 иде. Призлы урын алдылар. Киләсе уку елында әлеге мәктәпләрнең призлы урыннары күбрәк булыр дип ышанасы килә. Олимпиадага әзерләү буенча авыл мәктәпләре, район мәктәпләреннән бер дә калышмый. Аларның да призлы урыннары елдан-ел артуга таба бара. Республика һәм регионара олимпиадаларда Фуш урта мәктәбенең 6, Мари Суксу мәктәбенең 4, Әтәс мәктәбенең 2 призлы урыны булу кайбер урта мәктәпләрендә тиңләштерелде. Айрым фәннәр буенча караганда иң югары күрсәткечләр татар теле әдәбияты буенча 32 урын, узган ел 22 урын иде. Рус теле, рус әдәбияты 16, математика 8, инглиз теле 7, физика 3, химия 3, МХК, геология, УБЖ, технология, физик, культура буенча нәтиҗәләребез яхшы гына. Олимпкаюл республика олимпиадасында 41 район арасында безнең район 28-нче урында, сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернат 1-нче урында. Республика олимпиададан йомгаклау этабы күрсәткечләренә күз салсак, биредә 23 республика мәктәпләре арасында районыбызның 3 мәктәп күрсәткече уңай бәяләнә. Алар: гимназия 1-нче урында, 2-нче мәктәп 7-нче урында, 1-нче мәктәп 17-нче урында. Күргәнегезчә, безнең мөмкинлекләребез җитәрлек. Бары тик коллективка бурыч куеп, эшне оештырырга гына кирәк. Барлык нәтиҗәләрне чагыштырганда, безнең Актаныш районы республикада 8-нче урында. Бездән соң шәһәр мәктәпләре, шәһәр районнары күбәйләнде. Әгәр дә без республика олимпиадасын чагыштырып карасак, йомгаклау этабында, безнең район Казаннан кала 2-нче урында. Кадет мәктәпләре арасында Советлар Союзы герое Хәсән Заманов исемендә кадет мәктәп-интернаты олимпиада хәрәкәте буенча 11 мәктәп арасында 8-нче урында. Республика олимпиадасында үсеш күзәтелә. Бу уку елында 64 призлы урын, узган ел 58 иде. Бөтен Россия күләмендә үткәрелә торган олимпиадаларның регион этабында нәтиҗәләребез сөенерлек. Бу уку елында 12 призлы урыныбыз бар, узган ел 6 иде. Безнең киләчәккә өметләребез зурдан. Бу нәтиҗәләр белән генә туктамыйча, призлы урыннар санын арттырырбыз дип ышанам. Шунысын әйтергә кирәк.
район башлыгы Ингел Наваповичның мәгарифкә һәрдаим игътибарын, ярдәмен тоеп яшибез. Районда белем сыйфатын күтәрү, сәләтле балаларны ачыклау, үстерү, имтиханнарга әзерлек, тормышта укучыларыбызга үз урыннарын табарга ярдәм итү, белем һәм тәрбия бирүдә зур игътибар бирелүен әйтми мөмкин түгел. Соңгы 5 еллык нәтиҗәләрне чагыштырганда елдан-ел үсештә. Бу саннар артында зур хезмәт ята. Уңышларыбызны беренче чиратта мәктәпләрнең даими тырышчанлыгы нәтиҗәсе буларак билгеләсәк, икенче яктан аны укытучылар белән әти-әниләрендә уртак тырышлыгы дип бәяләргә кирәк. Соңгы елларда яшьләр арасында эшче һөнәрен сайлаучылар арта. Бу елны районыбыз мәктәпләрендә 9нчы сыйныфны тәмамлаучыларның 75% уртак һөнәри белем бирү оешмаларына юл алган. 9нчы сыйныфны 328 укучы тәмамлады. Шуларның 92-се 10нчы класста укуын дәвам итәчәк. Актаныш технология техникумында 57 бала укуларын дәвам итәргә теләк белдерде. 179 укучы башка һөнәри уку йортларын сайлаган. Алар IT, медицина, педагогика, нефтяник һәм төзүче юнәлешләре буенча. Шуннан да бай тарихы булган Актаныш технология техникумы бүгенге көндә зур яңарышларга омтылып үзгәрешләр белән яши. Биредә материал техник база 90% яңартылды. Һөнәр үзләштерү өчен зур мөмкинлекләр тудырылды. Сез слайдларда 9нчы классын тәмамлаган укучылар нинди юнәлешләрдә укуларын дәвам итә ала, шул профессияләрне күрәсез. Шулай ук кыска сроклы программаларга да зур игътибар бирелә. Биредә тракторчы машинист, Б, С, Е категориялы машина йөртүче, ритеп ябыштыручы, пешекче, станокчы, бухгалтер, программист, төзүче һөнәрләрне үзләштерергә мөмкинлекләр тудырылган. Соңгы 5 ел эчендә студентлар саны 2 мәртәбә артты. Хәзерге вакытта Актаныш технология техникумында тракторчы машинист, бухгалтер, техник технолог, техник механик, техник электрик белгечләре 400-гә якын студент үзләштерә. 20-21 уку елыннан техникум ветеринар, төзүче, IT юнәлешләр буенча белгечләр әзерли башлаячак. Күргәнегезчә, соңгы елларда кыска сроклы курсларда укучылар саны арту күзәтелә. Техникумда имтиханнарны WorldSkills, ягъни бөтен дөнья стандартлары нигезендә тапшыралар. 3 компетенция: пешекче, авыл хуҗалыгы машиналарын ремонтлау, бухгалтер хисабы буенча демонстрацион имтиханнар тапшырыла. 2018 елда Казан дәүләт аграр университеты һәм ветеринария академиясе белән килешү төзелде. Бу килешү нигезендә 11 студент Казан дәүләт аграр университетында үзләренең документларын тапшырдылар. Техникумда укытуның эштәлеген баетуга зур игътибар бирелә. Педагогик коллективның сыйфат составы да үсештә. WorldSkills һөнәрләр чемпионаты кысаларында безнең студентларыбыз авыл хуҗалыгы машиналарын ремонтлау, поварлык эше компетенцияларында, Junior Skills чемпионатында поварлык эше компетенциясе, Обилимпика сәламәтлеге шикләнгән студентлар өчен эшче һөнәрләр чемпионатының поварлык эше компетенциялары буенча техникум студентлары призлы урыннар яуладылар. Республикада татар телен саклап калу буенча күп эшләр башкаручы, саф татар телендә сөйләшүче бердән-бер район булу безгә зур җаваплылык өсти. Районыбызда күп еллар дәвамында театр, әдәбият, музыка сәнгатен, халык иҗатын үстерү буенча шактый эшләр башкарыла. Район мәгариф оешмаларында рухи һәм матди мирасны өйрәнү, милли белем һәм тәрбия бирү системалаштырылган. Без үз киләчәгебезне, халкыбызның мәдәни мирасын саклауда һәм баетырга тиешбез. Кадрлар барысында хәл итә дигән әйтем белән килешәсездер. Чөнки кадрлар сүз астында үз эшенең осталары күз алдында тотыла. Бүгенге көндә районда 473 педагогик хезмәткәр, шуларның 95% югары белемле. Яшь педагоглар 133, 28% тәшкил итә. 511 укытучы квалификацион категориягә ия, шуларның 117-се югары категориялы, 394-те беренче квалификацион категориялы. Бары тик яхшы әзерлекле, киләчәккә карап эшләүче кадрлар туплап, эшне оештырганда гына куелган бурычны тормышка ашырырга мөмкин. Яшь белгечләрне мәктәптә калдыру төп максатларның берсе булып тора. Статистикага күз салсак, мәктәптә төпләнеп калган яшь укытучылар саны елдан-ел кими. Мәктәпне уңышлы тәмамлап чыгучылар педагогик юнәлештә белем бирүче вузларга җибәрергә тырышабыз. Югары уку йорты белән ике арада килешү төзеп, махсус юлланма белән бюджет урынына тәкъдим итәбез.
Студент укуын тәмамлагач, үз белгечлеге буенча кайда эшләячәген алдан ук белеп тора. Бу уку елында гимназия, 1-2 татар суксу мәктәпләреннән 11 укучы максатчан уку юнәлешендә укырга керү өчен килешү төзелде. Шуларның 4-се педагогик юнәлештә, шул 4 баланың 3-се полилингваль юнәлештә. Әлбәттә, әти-әниләр тарафыннан да, балалар тарафыннан да уку елы азагында төрле информациялар килә. Biz җиткергән мәгълүмат әти-әни белән балаларга барып җитми. Юн азагында бала белән килешү төзеп булмый вуз арасында. Бу ел шулай калган балалар да шактый булды. Бу уку елында яңалык булып Земский учитель проекты кирде. Безнең максат бу проектта укытучыларны җәлеп итеп районыбызга педагогик кадрлар кайтару. Укытучыларның һөнәри осталыкларын арттыру максатыннан ел саен үткәрелүче ел укытучысы бәйгесенең район этабында бу ел 30 мәктәптән 73 укытучы катнашты. Һөнәри конкурсларда катнашуны һәр мәктәп укытучысы үз максат итеп куйган иде. Иң яхшы татар теле һәм әдәбият укытучысы бәйгесенең муниципаль этабы җиңүчеләре Аглединова Ландыш Плюс кызы һәм инглиз теле укытучысы Гимранова Сония Медарис кызы республика этабына да катнашу хукукы алдылар. Белем бирү белән тәрбия системасы бер бөтен. Бу ике төшенчәне бер-берсеннән берничек тә аерып булмый. Районыбызда тәрбияче балаларның шәхес буларак үсешенә юнәлтелгән. 20 елның 1 сентябреннән балаларны тәрбияләү турында яңа закон үз көченә керә. Мәгариф оешмалары 21 елның 1 сентябренә кадәр үзләренең белем бирү программаларын мәгариф турындагы законның соңгы редакциясына туры китерергә тиеш. Бу уку елы башыннан сыйныф җитәкчеләре ай саен 5000 сум күләмендә өстәмә акча алачаклар. Сыйныф җитәкчеләре мәдди кызыксындыру гына түгел, әлеге эшчәнлекнең сыйфатын һәм нәтиҗәлелеген тәэмин итәр дип уйлыйбыз. Тәрбия процессының мөһим өлеше патриотизм һәм гражданлык формалаштыру. Җиңүнең 75 еллыгына әзерлек кысаларында Татарстан Республикасы Дәүләт Советының Мәрхәмәт Милосердие хатын-кыз депутатлар берләшмәсе инициативасы белән оештырылган сугышта хатын-кыз йөзе түгел проектын тормышка ашыру, тимурлык хәрәкәтен үстерүгә, волонтерлар командаларын булдырырга ярдәм итте. Яшүсмерләр иҗат үзәгендә Бөек Ватан сугышының 75, Тайсыр төзелүгә 100, Актаныш районы төзелүгә 90 һәм Актаныш авылына 310 еллыгына багышланган җиңү волонтерлары форумы узды. Җиңү көне алдыннан сезгә кадерләребез Россия күләм акциягә Актаныш волонтерлары да катнашты. 19-20 уку елы ахырына мәгариф оешмаларында риск төркеменә керүче балалар саны 231. Белем бирү учреждениеләре белгечләре социаль куркыныч хәлдә булган укучыларны вакытында ачыклау, хукук бозуларны һәм җинаятьчелеккә каршы гамәлләр кылуны кисәтү буенча эш алып бара. Социаль куркыныч хәлдә булган гаиләләр һәм укучылар исәбе алынып барыла. Районда социаль яктан авыр булган гаиләләр саны 10, аларда 16 балик булмаган бала тәрбияләнә. Һәр сыйныф җитәкчесе тарафыннан төрле чараларда риск төркем балаларының мәшгульлегенә мониторинг алып барыла. Авыр гаиләдә тәрбияләнүче балалар белән эшләүдә ихлас психологик үзәге ярдәмгә килә. Бу уку елында психологик хезмәткә 313 гаилә мөрәҗәгать итте. Ел дәвамында психологик хезмәт районыбыз мәктәпләре белән тыгыз элемтәдә торды. Тренинглар, семинарлардан торган 29 профилактик десант үткәрелде. Аларда барлыгы 445 педагог, 1915 ата-ана, 2649 укучы катнашты. Ихлас үзәгендә ата-аналар университеты проекты тормышка ашырыла. Бу уку елында әти-әниләр тәкъдиме белән тренинг формасында 32 чара үткәрелде. Аларда барлыгы 403 әти-әни катнашты. Балалар иҗат үзәге районда бердән-бер күп профильле өстәмә белем бирү оешмасы булып тора. Бу уку елында балалар иҗат үзәгендә 5 юнәлештә 31 төрдәге түгәрәк эше алып барылды. 4 яшьтән 17 яшькә кадәр 792 бала йөрде. Укучыларның ялын күңелле һәм файдалы үткәрүне күздә тотып, районда 2 сменада бүләк лагере оештырылды, анда 250 бала ял итте. Көннең күп өлешен мәктәптә уздыручы балаларның сәламәтлеге иң беренче чиратта дөрес туклануга бәйле икәнен һәркем белә. Россия Федерациясе президенты Владимир Владимирович Путинның 2020 елның 1 сентябреннән
Башлангыч сыйныф укучыларын түләүсез туклану һәм белән тәэмин итү турындагы карар балалары булган гаиләләр өчен әһәмиятле ярдәм булды. 2024 елга заманча һәм куркынычсыз цифрлы белем бирү мөхитен гамәлгә кертү өчен шартлар тудыру, мәгълүмати коммуникацион инфраструктураны яңарту, кадрлар әзерләү, федераль цифрлы платформа булдыру, барлык төр оешмаларында укучыларның белемен үстерү күздә тотыла. 21 гасырда яңа төр педагогик кадрлар слайдларда күрәсез. Актаныш районында мәктәп укучыларын дистанцион укуга күчү бик тиз арада оештырылды. Бу форма укуны оештыруның бердәм стандарты булмаганлыктан билим бирү оешмаларында төрле вариантлар кулланылды. Укытучының яңа роле, аңа танып белү процессын координациялау, укытыла торган фәнне корректировкалау, консультациялар бирү, уку проектлары белән җитәкчелек итү һәм башка функциялар йөкләнде. Шуны сызыклап үтәсем килә. Мәктәпләрне ябу шартларында укуга барлык укучыларны тартып бетерү беренче бурыч иде. Бу проблеманы хәл итү вариантлары төрле иде. Тателеком оешмасы тарафыннан мәктәпләрдәге интернет тизлеген яхшырту буенча эш оештырылды. Алга таба технология мөмкинлекләр киңәю нәтиҗәсендә укытучылар мессенджерлар һәм социаль челтәрләрне укучылар белән аралашу һәм укыту өчен куллана башлады. Моннан тыш Зон, Россия электрон мәктәбе, Якласс, Учиру, Яндекс дәреслек һәм башка электрон ресурслардан актив файдаланды. Форсаттан файдаланып, мохтаҗ гаиләләрне компьютерлар белән тәэмин итүдә ярдәм иткән беренче, икенче, яхшы мәктәп директорларына рәхмәтемне белдерәм. Пандемия белән бәйле вәзгыять педагогларның информацион технологияларны шикле күләмдә белүләре, дистанцион укуга тулысынча әзер булмауларын күрсәтте. Айрым җирлектәрдә интернет челтәрләренең әкрен эшләве, педагогларның цифрлы мөхит компетентлыгы җитәрлек дәрәҗәдә булмавы ачыкланды. Димәк, педагогның цифрлы грамоталыгы белем бирү процессын оештырганда алдынгы урынга чыкты. Укытучы шәхси компьютердан ышанычлы файдалана белергә тиеш. Электрон адрес һәм укучылар белән оператив мәгълүмат алышырга, электрон белем бирү технологияларын кулланырга, һәр фән буенча белемнәр системасын булдырырга һәм предмет буенча үз электрон ресурсларын даими аңартып торырга тиеш. Без булытлы һәм мөмкин булганча барлык мобиль технологияларны үз эшчәнлегебездә актив куллана белергә тиеш. Мәктәпнең вакытлыча дистанцион укытуга күчү тәҗрибәсе күрсәткәнчә, ул ата-аналар ярдәменнән башка мөмкин түгел, леген раслады. Интернеттагы баланың иминлеге өчен җаваплылык беренче чиратта ата-анада. Ләкин без сыйныф җитәкчеләре белән берлектә укучыларга интернетта аралашуның төп алтын кагыйдәсен барысын да тикшерергә һәм бернигә дә беренче тапкыр ышанмаска дигәнне төшендерергә тиеш. Шул ук вакытта сыйныф җитәкчеләрендә укучыларның социаль челтәрләрдә вакыт уздыруларын мониторинглауны көчәйтү бурычы куела. Шулай ук мәгълүматка ирекле керә алу, белем бирү процессына үзгәреш кертүне таләп итә. Укытучы укучыны интернеттан җиңел генә җавап табып калмыйча, алганны бәяли һәм дөрес карар кабул итә алырлык дәрәҗәдә булырлык итеп нигез салырга тиеш. Заманча мәктәп федераль проектының гамәлгә ашыруда 2 ел эчендә районыбызда 3 мәктәп үсеш ноктасы программасына керде. Аларда укучылар төп гомуми белем бирү программасының гына түгел, цифрлы, табигый фәнни, техник һәм гуманитар профильләрдән өстәмә программа үзләштерделәр. Цифрлы белем бирү проекты кысаларында 19-20 уку елында 2нче мәктәптә технология һәм информатика фәне буенча матди техник база модернизацияләнде. 1,2 миллион сумлык ремонт ясалды, 1,6 миллион сумлык җиһаз кайтарылачак. Беренче мәктәп базасында сентябрь аенда мини-кванториум балалар технопарк ачылачак. Ел дәвамында укучылар нано-квантум, геоквантум, робоквантум дизайн модульләре буенча шөгыльләнәчәкләр. Шулай ук профориентлаштыру эшен оештыру максатыннан мастер-класс өлешенә район мәктәпләреннән дә укучыларны планлаштырыла. Грант эшчәнлеге. Грант эшчәнлеге мәктәп идарәчеләре өчен нәтиҗәле ресурс булып тора. Ул кадрлар
Okutu maddi metodik resurslар үсешенә дә ярдәм итә. 19-20 уку елында районыбызның мәгариф оешмалары грант хәрәкәтендә актив катнашты. Моның үрнәге булып, сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия-интернат тора. Татарстан Республикасы мәгълүматлаштыру һәм элемтә министрлыгының Третел милләт грантында гимназияның IT проекты 50 меңгә, Россия Федерациясының цифрлы икътисад өчен кадрлар милли программа кысаларында Рәмиев лабораториясе проекты 3 миллион сумлык грантка ия булды. Рыбаков фонды оештырылган Без мәктәп командасы грантында 500 мең сум, ТАССРның 100 еллыгына багышланган әсәрләр иҗат итү өчен бирелә торган грантта Гасырдан гасырга тарихи комикслар проекты 50 мең сумга ия булды. Шуракай мәктәбе Татнефть акционерлык җәмгыяте үткәргән грантлар бәйгесендә 123 мең, ә гимназия 265 мең күләмендә акчатты. Беренче мәктәп саклык банкының киләчәккә өмет хәйрия фонды оештырылган дөньяны якынрак грантында катнашып химия биология лабораториясенә 40 дәнә цифрлы микроскоп кайтартты. Цифрлаштыруда укытучының яңа роле дигән трендны да әйтмичә булмый. Ул педагоглар алдында цифрлы дөньяга адаптация буенча яңа бурыч куя. Мәгариф өлкәсендә яхшы диджиталлы белгечләргә ихтыяҗ артачак. Һәр ел саен балалар бакчаларының һәм мәктәпләрнең эшчәнлегенә нәтиҗәләр ясала. Рейтинг үткәрелә. Аның нәтиҗәләре белән сез файда таныштыгыз. Хәзер инде сүземне йомгаклап, минем мәктәпкәчә белем бирү, мәктәпкә һәм һөнәри уку йортларына бурычларда куеп китәсем килә. Мәктәпкәчә белем бирү оешмалары эшчәнлегенең нәтиҗәләрен арттыру, эксклюзив белем бирү өчен җитәрлек дәрәҗәдә мөмкинлекләр тудыру, төркемнәрдә балалар иҗади шартларда шөгыльләнү өчен предметлы үстерелешле мөхит тудыру, мәктәпкәчә яшьтән үк балаларга техник яктан белем бирү, робот техникасына кеше яшьтән үк эшмәкәрлеккә өйрәтү. Балаларның мәктәпкә әзерлеге мониторингын системага салып эшчәнлекне дәвам итү. Мәктәпләр арасында куелган бурычлар түбәндәгеләр. Һәр балага белем бирү стандартларын үзләштерә алырлык төпле белем бирү. Мәгариф милли проекты кысаларында федераль проектларның чараларының комплексын гамәлгә ашыруны тәэмин итәргә, мәгариф белән идарә итүнең эффектлы системасын үстерү, белем бирүдә кадрлар потенциалын арттыру, белем бирү оешмаларында сәләтле укучыларны барлау һәм аларга ярдәм итү өчен дәвам итәргә, ел әйләнәсендә сәләтле балалар белән эшне оештырырга. Бөтен Россия Олимпиадасын регион һәм йомгаклау этабында нәтиҗәле катнашу. Һөнәри стандартларны гамәлгә кертү һәм камилләштерү. Бүләк белем бирү үзәге мөмкинлекләрен киң куллану, профориентация эшчәнлеген дәвам итү, сыйныф җитәкчеләренә эшчәнлекне активлаштыру, балалар иҗтимагый оешмаларының, мәктәп һәм укучыларның үзидарә үсешен тәэмин итү. Ата-аналарны белем бирү оешмасы белән идарә итү һәм белем сыйфатын бәяләүгә җәлеп итү. Шулай ук бердәм дәүләт имтиханында 100 баллга бирүчеләр санын арттыру һәм безнең земский учитель проектында катнашу. Һөнәри белем системасында иң кирәкле һөнәрләр топ 50 буенча программаларны кертү һәм гамәлгә ашыруны тәэмин итү. Педагог хезмәткәрләрнең һөнәри үсешләре һәм компетенцияларын камилләштерү өчен шартлар һәм мотивация системасын булдыру өчен дәвам итү. Хөрмәтле август киңәшмәсендә катнашучылар, хөрмәтле мөгаллимнәр, һәммәгезне дә яңа уку елы белән котлыйм. Сезгә сәламәтлек, җан тынычлыгы, гаиләләрегезгә иминлек, намуслы хезмәтегездә уңышлар телим. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.